Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Мәҗит Гафури, Бал корты һәм күгәвен. Яй көненең нурга сумган ямле көне. Сәскә аткан үләндәрнең һәр бер түре. Көнгә каршы ем-ем иткән был сәскәләр кайбере вак, кайбере яхшы ук эре. Кайбере ал, кайбере кызыл төстә, аңкып тора һәр бире төрле йөстә. Ошы төрле сәскәләрнең арасында йөриләр бал корттары кызу эштә. Һәр бер корт арлы-бирле осып йөри, сәскәләрдән бал ысыгын эсеп йөри. Яй көнендә күбрәк эшләп калыр өчен бер урындан бер урынга төшеп йөри. Шунда йөргән бал кортының берәүһенә шул урында бер күгәвен осраны. Һәм шундук бал кортынан көлә биреп: "Ни хәл һин? Бында нәмә сукынаһың? Сәскәләрдән бер осаһың, бер кунаһың. Әмма һуң безнең корттар гаҗәп халык. Көн буе эштән алмай йөри башын. Безнең рәхәт, йөрибез киң яланда, торабыз бүген бында, иртәгә унда. Нигә кирәк һезнең кебек бергә тормыш корып эшләп йөрү бындай хуш заманда?" Бал корты җавап бирде күгәвенгә: "Безнең теләк эшләп калу яхшы көндә. Бергәләп тормыш кору аркаһында бал ашап көн күрәбез бергә-бергә. Без шулай бергә эшләү аркаһында ни саклы бал бирәбез кешеләргә. Ә үзебез карамакка бәп бәләкәй. Хуш, хәзергә вакытым юк күп һөйләргә." Әкияттә хакыйкать.